Бүгін матур, құяшлы күнні. Әзірек күнін қорда ятқан, әріп бітір бұғай мағайын бұатына да. Ял бәйремлері, ноябрь бәйремлері. Нинди бәйрем екенін де білмейм. Дүрісін айтканда. Халық ял ите. Халық ял ите. Ялға ауылға қойталар. Шуңа минда бүгінгісі күнді қонаққа әзір алданырақ болыр білдірмесі бір районға қойтам әлі. Müslüm rayonu, Müslüm ауылы бұлайынды. Шушындай әзірек күні секіртмәлі юллар. Да, райцентр өзі башлана. Müslümнің райцентрі. Şimdi ауыл көбік ек бар енді. Ясалған. Рәтке кірткенлер ясалған. Алда әне зор ғана мәшіт. Яңа мәшіт дейлерінде түзілген. Қайданырақ өтірбіз қазір. Бірці автозапчасти кебегерек базар булайынды. Мында яңа йортлар, яңа домлар түзілген. Ветеранларға тараттылар бугай мында социальный поддержка күрсәтергә тиешле халыкка бирделәр бу йортларны. Мында стадион, сол якта. Қарағыз әлі, енді яңа мотор мәшіт түзілген мұнда. Бұл бывший автовокзал иделік. Білгенімше. Қазір бұл МФЦ, многофункциональный центр. Мұнда документлар ясыйлар. Müslüm районының Müslüm ауылының урамы була. Бик тегиз урамлар, шеста ясалған. Яңа главаның күші бик көп қойылған деп әйтсәм дә дұрыс булыр деп ойлайм. Қырыйдан тротуарлар ясап, мында жүрісі машиналарға орынлар ясап, рәтке кірткенлер. Алға таба барсақ, анда инде жеяулеп йөри торган урам була. Парк сыман. Сол якта менә Дом культуры була микән бу? Белеп бетермим. Уң якта ЗАГС икәнен беләм ансы точно. Монда безнең инде Парк Победы була. Танклар тора. Җыештырганнар, чиста. Заборлар тотканнар. Бу яктан үтәбез, танклар тора. Парк кырыеннан.
Монда балалар бакчасы. Милешкей балалар бакчасы деген. Бик матур гына ясап куйганнар. Зур һәм главный перекресткаларга шушындай матур ише яңа светофорлар куйганнар. Монда полиция үзәге безнең машиналары тора һәм здание дип әйтегенде. Һәрбер урамда менә шундый лежачий полицейскийлар төзелгән. Әйбәт инде сакланырга. Тавсы центральный урам. Төннәрен бик матур, якты, шушы фонарьлар бик каты яктырта. Ачык урам, кыры-кырыларда тротуарлар ясаганнар. Машинага да йөрергә урыннар бар. Матур иттереп рәткә керткән йортлар һәм аларның киртәләре. Монда чыгып китә торган бар парк, набережный диләр инде, яңа ясалган набережный, хәзер чыгып карарбыз шуны. Менә шушындый конный дворлар төзеп яталар. Брусчаткаларга ташлар алып килеп куйганнар. Күрәсең атлар ярата. Глава әфәнде. Аларга бик яхшы гына урын ясаган. Шулай централь урамнан сулга борылдык та без менә шушы набережный кырыена төшәбез инде. Алга карасак, монда халык та йөри. Һәм ясалган җирләр күренгәли. Ясалган монда. Менә шундый елга буенда, елганың теге ягында быел дисәм ялгышмасам, менә тал чыбыкларыннан дөнья ярышы узган. Шушы тал чыбыкларыннан төрле фигуралар ясап ярыш узган. Италия, Испания һәм башка илләрдән килүчеләр дә булган. Менә Мөслим районы шулай үзенең күрсәтәсе әйберләре бар дип әйтсәң була. Килеп, йөреп төзүгәч, кемдер ясагач рәхәт йөрисе килә һәм күреп шунда булдым әле дип сөйлисе килә.